Hayırlı kün dostlar. Эфирда юлчы тапшыруы. Һәм бүген без Ульян өлкәсендә. Биредә без 5 көн вакытыбызны уздырырга ниятлибез. Һәм шушы вакыт эчендә без 13 татар авылына кирип, аларның тарихын барлап өлгерергә тиешбез. Безгә Алла ярдәм бирсен. Беренче тапшыруыбызны борынгы Болгар шәһәрлегеннән башлыйбыз. Әлеге кирмән Ширдаклы районы Янганаево авылы янында урнашкан. Исемнәре татарча ук яңгырамаса да, Янганаевода район үзәге Ширдаклы да 17нче гасырда йомышлы татарлар нигез салган авыллар булган. Дөрес, алар Болгар чоры кирмәненнән күпкә яшь, шулай да кирмән торган җирләрдә очраклы рәвештә генә урнашмаганнар. Бу кирмәндә кем яшәгән дип әйтә алабыз? Менә 6 гектарлык кирмән ул кемнеке булырга мөмкин? Кирмянь традиционно это так называемые известные науки феодальные поместья, крепость Баскака того времени. Это она подпадала под определение поселенческого уровня, если пользоваться сегодняшней административно-территориальным делением наших муниципалитетов. Столица ближайшая, то есть это районное, скажем так, окружное, это Кокрять. И дальше, соответственно, Кокрять составляла один из составных муниципалитетов Волжской Болгарии, соответственно, столица Болгар, или Беляр, разный период. Здесь, как правило, жил гарнизон. Посад, исторический посад этой крепости, это, по нашему глубокому мнению, это деревня Янганаева, татарская деревня, которая до сих пор сохранилась и до сих пор, кстати, занимается мясным скотоводством традиционно, а здесь мясным скотоводством занимались все то время, потому что Волги здесь не было, это были самые шикарные заливные луга, на которых как раз очень хорошо можно было вести скотоводство. То есть население непосредственно крепости составлял гарнизон и обслуживающий персонал. Остальное население, конечно, это соседних деревень. Болгар чорында әйләнә тирәсендәге авыллар бүтәнчәрәк исемдә булып, алар турындагы рәсми чыганаклар 17нче гасырдан гына башланып китсә дә, бу җирлектә яшәүче халыкның шөгыле үзгәрмәгән. Болгар бабаларыбыз ничек шик саклаган булса, алардан соң 8 гасыр узгач та йомышлы татарлар шушы ук урында хәрби хезмәттә торганнар. Җәмәгать, сезгә без бөтенләй дә ниндидер мотор агач декорацияләр арасында гына йөргән кебек тоелмасын өчен, тиз генә шушы кирмәннең тарихи яктан нинди өлешләрдән торырга тиешлеген аңлатып узасым килә. Аллага шөкер, аның биредә схемасы бар, тарихи мәгълүмат бик яхшы бирелгән. Дөрестән дә натураль зурлыкта эшләнгән кирмән бу. Дөрестән дә аның территориясе 6 гектар мәйдан биләгән. Бу чынлыкта да якынча шушы размерга туры килә. Элекеге Болгар кирмәннәренең территориясе. Аның инде диварлары бер хәл, диварлар буенча урнашкан манаралары бер хәл. Алар турында сөйләп узырбыз. Шулай ук диварлардан соң урнаша солдатлар, төп көчләр тора торган казармалар дип әйтик инде. Һәм алардан соң кирмәннең урта өлешендә урнаша ханның баскага утыра торган сарай дип әйтик инде. Хан сарае кебек сарай. Шул ук вакытта бу кирмәнгә килүче китүчеләр өчен, сәүдә итүчеләр өчен әлеге урын караван сарайда булып, ягъни хәзерге тел белән әйтсәк, таможнясы, кунакханәсе, санитар бүлмәләре булган бина буларак та хезмәт итә. Бу очракта әлеге кирмән дала ягыннан да килгән һөҗүмне саклап тора алган һәм шулай ук инде елгадан, Идел ягыннан килгән һөҗүмнәрдән дә саклап тора торган урын булган. Белүебезчә, Болгарның инде теге тиңкәсенә тигән көчләрнең берсе булып, Ушкуйниклар, ягъни елга юлбасарлары торган. Гомуми тарихи мәгълүмат менә шулай. Инде хәзер бераз территориясе буенча йөреп, нишкәлекләренә дә кирип карыйк. Әлбәттә, әлеге кирмән туристик үзәк буларак хәзерге заман кунакларын кабул итү өчен яраклаштырып эшләнгән. Казармалар урынына кунак йортлары, хәтта мунчасы да бар. Әмма саклану манаралары, диварлары нәкъ шул чорга туры китереп төзелгән. Манараларның биеклеге генә дә 15 метр. Эчке яклары шулай ук тарихи төгәллек белән башкарылган.
Наблюдение проводилось как за прилегающей водной территорией акватории, потому что ушкуйники, как правило, приходили с воды по руслу Урения. И исходя из географического положения и существующих исследований, вот как раз вот здесь, вот на русле Урения, проводились раскопки, где стоял форпост, который при том, как замечал разбойников, подавал сигнал в виде огня. Этот сигнал замечали здесь, и перекрывалось русло челном, перекрывалось русло Урения для того, чтобы выстроить оборону уже. То же самое со степи, но это другие башни, эти башни, они ближе располагались уже к воде, степной зоной занимались другие гарнизоны башен, которые наблюдали. То есть на каждой башне всегда был по одному наблюдателю. Башня, как в фортификации, имеет значение охранения вратных зон, потому что это самое уязвимое место в крепости в любой, и, соответственно, отстрел, оборона от нападающих, плюс возможность ведения фланкирующего огня, так называемого, вот с передних окон, когда ты уже атакуешь спину нападающих, которые пытаются ворваться. Әлеге үзәкне булдыру өчен күпме хезмәт, күпме вакыт һәм көч кирәклеге аңлашыладыр дип уйлыйм. Безнең ише тарих сөючеләр өчен мондый урыннар бәхәссез. Чөнки биредә дистәләгән археолог, тарихчылар эзләнүләре бер урынга җыелган. Биредә тарихны үз күзләрең белән күреп, тотып карап була. Стеналар алабыз икән, менә бу бүләнәләрне яткырып эшләгән стеналар, алар электә шулай булганмы, әллә хәзер инде бу теге материалга ягъни эшләнгән? Yok. Было несколько технологий в различном периоде времени по строительству крепостных сооружений на территории Волжской Булгарии. Это так называемый тын, когда столб деревянный врезался в землю и делался чистоколом. Второй этап развития фортификации во времени – это столбовая конструкция, когда на столбы, которые в земле, одевались бревна и закреплялись в виде на четырех ног дополнительными пропорками, чтобы конструкция стояла тяжело. И следующее – это так называемые городни. Это когда полностью срубы зарывались в землю, чтобы подкоп не осуществлялся, и дальше строились в зависимости от размеров крепости и ее высоты. Бут, да, это было забутовано для того, чтобы это было крепче. И вот в этих же стенах, кстати, и проживали, потому что это готовый сруб, проживали как раз гарнизон. Эх, бу кирмәннең сугышчылары да булса диярсез. Алар бар. Биредә ел сайын Волжский путь дип аталучы 9-13 гасырлар тарихы фестивале уздырыла. Ул фестиваль бу елны да 10-11 июль көннәрендә тамашачыларсыз гына булса да үткәрелде. Күрүегезчә, реконструкторларда җыелгач, әлеге кирмәндә бөтенләй дә урта гасыр мөхите урнаша. Алла сакласын, җәмәгать. Мен әйтәм, бу баскычлардан ни хәл күтәрелеп жүргәннәрдер. Монда бит әле минем шикелле үзгәүдәнең генә өстерәп менә түгел. Теге бөтен балталарына, кылычларына, сөңгеләренә, колканнарына, укларына, җәйләренә дә менәргә кирәк. Апын мәслектә түгел, чөнки менә бу диварларның күпме озынлыгын күрәсез, саклану диварларының. Аларның барысыннан да өстендә менә шулай дип йөри торган булган. Һәм биредә реконструкция булгач, аның барлык детальләре дә чын барлыкка туры китереп эшләнгән. Ни өчен йөри торган булганнар дивар өстеннән? Чөнки кирмәнне шушы хәрби гарнизонны тирә-яктан сакларга кирәк булган. Инде һәм теге һөҗүм була калса, кирәкле кадәр сондагы хәрбиләр тиз арада шушы кирмәннең әйтегәндә дошман менә керәм дип торган пишмагына йөгерә торган булганнар. Һәм инде тыныч вакыт булса, теге тарихи киноларда күрәсез бит инде шулай башларын горур күтәреп, бер кулын кылычына салып куеп, икенче кулына сөңгесен тотып, шулай кырын гына карап, берәрсе килми кананда дип, хәрбиләр әлбәттә мотор гына кәскә сатлы дежурствода да жүргәннәр әлбәттә. Патрульдә тотарча әйтсәк. Идер елгасы буйлап төзелгән Болгар чорына караган тарихи һәйкәлләрне санап бетерә торган түгел. Әле аларның күпмесе су астында калып югалган. Мондый кирмәннәр, форпостлар, засекалар дөрестән дә күп гасырлар буена дәүләт чикләрен саклау, салым җыю, хәрбиләрне туплау урыннары булып хезмәт иткәннәр. Алар хәзерге район үзәкләре кебек гадәти, табигый булганнар.
Күбесенең урыннарын төгәл белмәсәк тә, шомалау өчен ориентирлар бүген дә бар. Монда электән шәһәрлек булган. Аның краендагы Посад булган, бистә булып торган авыл бүгенге көндә татар авылы шунда үз урынында. Шулай. Башка урыннарны карасак, менә сез раскопкаларда булдык дип әйттегез. Башка шушындый гарнизоннарны карыйбыз икән, шушы тирәдә Ульян өлкәсен алабыз икән, анда утырган авыллар бүгенге көндә татар авылларымы, әллә инде хәзер андый бәйләнеш юкмы? Непосредственно андый бәйләнеш юк, потому что Кокрять уже... Вообще эти земли, они опустели и после так называемого монгольского нашествия, и они процветали в домонгольский этап, но уже после 12, 13, 14 веков они постепенно приходили к запустению, и центр экономический, финансовый переместился на север, в Казань. И очень много опустело здесь и городищ, и городов, остались очень небольшое количество деревень, но вот Петен-Татар ауллары, которые, вот, если вы посмотрите на карту, так или иначе, рядом можно посмотреть, что где-то находилась крепость, потому что просто так на пустом месте никто никогда не основывал ни населенный пункт, ни деревню. Они, как правило, находились в удобных для этого местах и были привязаны. Например, сегодняшний Сингелей буквально в 2-3 километрах от него булгарское городище. Сегодняшний крупнейший поселок Ундеры, 2-3 километров булгарское городище. То есть практически весь левый и правый берег Эделя полностью нашпигованы, если хотите, нашей историей и городищами того периода. Юлыбызны дәвам итеп чираттагы татар авылы Калмаюрга юнәләбез. Әлеге авыл янында 12-14 гасыр болгар мөселман каберлеге сакланып калган. 1925 елда ук ачылган әлеге каберлекнең яше турында бернинди шик тә юк. Бүгенге көндә биредә 7 кабер ташы сакланып калган. Ә менә янәшәдә генә торган татар Калмаюры авылы Кабат 1697 елга, ягъни 17 гасырга һәм йомышлы татарларга барып тоташа. Монда да безнең тарихыбызның ике төрле чоры кисешә. Калмайыр кемгә дә ярый дигән дип. Кемгә дә ярый. Иң беренче монда чуаш халкы булган. Не, поселениедә. Инде аны татарлар килгәндә сораганнар. Ярыймы монда? Ул чуаш телендә Камадайыры кемгә дә ярый дигән, татарлар инде үзләренчә Калмайыр дип неткәннәр. Татарлар сораган авылның исмен, тегеләр шунда урнашырга ярыймы дип. Урнашкан вакытлары дип кайчан әйтеп була, бу чуашлар яшәгән җир булып, татарлар күченеп килгән булып чыгамы инде алайса? Ул бит монда инде болгарский не булган инде. Менә анда ниләр бар бит инде, ташлар, памятниклары. Ул вакыт тук монда поселение булган. Бу чуашларны менә мен точно әйтәлмим, ниченче елларны килгән. Беренче чуашлар булган, шул чуаш неләре дә анда захоронениялары әле дә бар бит анда неде. И татарлар. Без кайсы гына авылга килсәк тә, музейга керми китмәгәнебезне яхшы беләсез. Еш кына хәтта иң гади мәктәп музеенда да 1-2 уникаль экспонат күренми калмый. Татар Калмаюры мәктәбендә урнашкан музей берничә заллы булып, безне авылның күренекле шәхесләре турындагы материаллар белән җәлеп итте. Бу сезоныбызны башлаган вакытта ук без чит төбәкләрдә йөрүнең сәбәпләренең берсе дип быел булачак халык санын алу җанисәп чараларын әйтеп узган идек. Һәм бу уңайдан очраклы рәвештә генә Калмаюр авылында без бик кызыклы шәхескә тап булдык. Ул Аюханов Закир исемле кеше, галим һәм филолог. Кыскача гына биографиясын әйтеп үтәбез. Калмаюр авылында туган, үскән, башлангыч белемне биредә алган, аннан соң Оренбургта Хөсәйния мәдрәсәсендә укыган, анда бик яхшы укыган шәкерт буларак аны җибәрәләр Мисырга. Ул Каһирә шәһәрендә Мисыр университетында белем ала. Ул гарәп телен,
фарсы телен, төрки телләрне камил белгән галим, педагог, филолог булып җитешә һәм яңадан Хөсәйния мәдрәсәсенә кайтып анда укыта башлый. Хөсәйния мәдрәсәсеннән киткәч, Уфада Галия мәдрәсәсендә укыта. Анда Октябрь революциясын каршылый һәм ниһаять инде күпмедер вакыттан соң 1926 елда ул БССРның наркомат просвещение дип әйтәбез инде, агарту наркоматы чакыруы буенча Уфада Ленин исемендәге 9 еллык мәктәпнең завучы булып эшли башлый. Һәм шул ук елны аны башкорт телен өйрәтү әлифбалары, методичкалары дип әйтик инде, дәреслекләре әзерләү комиссиясенә кертәләр. Кайберәүләр әйтергә мөмкин, исегез киткән икән, анда 80-90 кешелек комиссия эшендә бер татар да булган икән, ансы да Ульян татары дияргә мөмкинсез, ләкин менә шушы әлифбаларга Закир Аюханның исемен берәүгә дә кулына сугып яздырмаганнар. Мондый китаплары аның бик күп 1928-30 еллар аралыгында гына да Закир Аюхан авторлыгы астында 5тән артык буквар дип языла инде ул әлифбалар басылып чыга. Башкорт теле әлифбалары бу җәмәгать. Инде татар теле, гарәп теле, фарсы телләре белү генә түгел, ул әле башкорт телен өйрәтү методикасын булдырган шәхесләрнең берсе дип әйтәм, чөнки әлбәттә комиссиядә ул үзе генә эшләмәгән, башка галимнәр дә булган, ләкин инде Мисырларда укып кайткан кеше буларак, шын мәгънәсендә олпат филолог буларак, ул әлбәттә монга бик зур өлешен керткән. Җәмәгать уены шыны бергә, ләкин үзегез күрәсез, 26 елда башланган менә бу эшчәнлек. Әле 100 елда тулмаган әлеге эшчәнлеккә татарлар белән башкорт галимнәре кулга-кул тотынышып, бер-берсенең телләрен саклау өстендә эшләгәннәр. Кызганычка каршы бүгенге көндә ниндидер акыллы башлар менә шушы традицияләрне, менә шушы тарихны ничек тә җимерергә тырышалар. Шуңа күрә без Башкортстанга килеп чыккан вакытта, ул җанисәп алдыннан да булырга мөмкин, Закир Аюхан дигән исемне без әйткән вакытта, ул акыллы башлар аптырап калмасыннар иде. Бәхәсләшү, кычкырышу, тарихны яңадан язырга тырышу түгел, фактлар булырга тиеш. Һәм бу очракта Рөстәм Миңнеханов сүзләре белән кабатлап әйтәсе килә, җанисәп вакытында безгә кешенеке кирәк түгел, ләкин үзебезнекеләр саналган булырга тиеш. Шунысы кызык, Закир Аюхан кебек шәхесләр бер дә гади авыллардан түгел, тирән тарихлы, нык нигезле авыллардан чыгалар. Калмаяк тирәсендә бит Болгар чоры каберлекләреннән кала бронза гасырына караган берничә курган, 12нче гасырга караган авыл урыны да билгеле. Бу очракта чыннан да урыны, суы шундый дип әйтәсе килә. Дөрестән дә төрле чорларда халык Калмаюрга агылган. Күп авылдан йөргәннәр бу монда сез. Күп авылдан килгәннәр, менә чөнки Шамуков Габдулла Рухилович 1909 елны Әсән авылында, Чадаклай районының туа һәм 1925-28 елларда ул безнең мәктәпкә килеп белем ала һәм шул ук елларда ул пионер-вожатый булып эшли. Мәдәният йортында драм театр түгәрәге эшләп килә. Ул шунда рәхәтләнеп йөри, уйный. Бу түгәрәкне Муса Җәлилнең беренче хатыны Фәрүзә Хәсиятуллина да анда йөри һәм затламый инде Габдулла Шамуков ул түгәрәкне үзе җитәкләй башлый. Фәрүзә Хәсиятуллина сезнең авылдан булды. Да, Фәрүзә Хәсиятуллина безнең авылдан, ул беренче хатыны, Муса Җәлилнең беренче хатыны. Габдулла Шамуков Әсән авылын моннан 35 километр ераклыкта дип әйттеләр. Шуннан бирле монда укырга киләме? Шуннан килә, монда интернат була, ул кешеләрдә тора, шулай итеп ул монда белем алып чыга. 1929 елны Габдулла Шамуков Уфа каласында театральный техникумга укырга керә һәм яхшы гына белергә тәмамлап чыккачтан 1931 елдан ул Башкорт дәүләт драм театрында эшли башлый. 1946 елдан Габдулла Шамуков Казанда. Шул вакыттан башлап ул бөтен гомерен Камал театрына багышлый. Шамуков артист кына түгел, әкият пьесалар язучы, башкорт сәхнәсе өчен Шекспир, Пушкин, Шиллер әсәрләрен тәрҗемә итүче, татарчага тәрҗемә ителгән мәсьәләләр җыентыгы чыгаручы, нәфис сүз усталыгына өйрәтүче, тәнкыйтьче дә. Һәм менә шундый олпат шәхесебезнең тормыш юлы да Калмаюрга тоташкан.
Габдулла Шамуков бик ыста уйнаучы була, бик ыста актер. Аның 200-дән артык рольләре, татар рольләре, урыс рольләрен ул башкара. Һәм 2009 елны 100 еллык юбилеен Галиәскәр Камал театры артистлары безнең мәктәпкә килеп, аның юбилеен үткәрдек һәм анарга мемориал такта ачылды безнең мәктәп бинасында. Сәфәребезне дәвам итеп, бүгенге соңгы нуктабызга Поповка авылына юнәләбез. Ерак юл түгел, Калмайорның күрше авылы гына. Хәтта Калмайор авыл җирлегенә карый ул. Шулай да кечкенә авыл түгел. Бүгенге көндә Поповкада 600 кеше яши. 1910 ел документларына Поповка 2 мәчетле, 1000 кеше яшәүче авыл буларак теркәлгән. Поповка авылы бу, җәмәгать. Бердә борчылмагыз, Поповка дигәч тә ул шулай ук татар авылы. Ә менә ни өчен нәкъ менә Поповка дип аталганлыгын аңлау өчен безгә әлеге авыл тарихының иң беренче сәхифәләрен аңа нигез салган вакытны барларга кирәк булар. Инде тапшыруларыбызны җентекләп, игътибар белән карап барасыз икән, игътибар иткәнсездер, без соңгы бер 8 тапшыруда гел йомышлы татарларны искә алабыз, аларның авыллары турында сөйлибез. Сүз инде Нижгар яклары, Чуашстан яклары турында бара. Һәм менә Ульянда да йомышлы татарлар авыллары буенча йөрибез без. Шулай туры килә, шулай килеп чыга. Ниһаять, менә бүгенге тапшыруда күрә аласыз йомышлы татар образын. Күрәсез инде. Әти әйтмешле шат итеп киенгән, чын мәгънәсендә хәрби кеше һәм әйтергә кирәк офицер кеше. Менә шушы кеше нигез салган әлеге авылга, Поповка авылына, аның исеме Юзей Сәетов, Юзей Сәетов дип бирелә инде ул. Ни өчен аңа куелган ул һәйкәл? Ни өчен Поповка һәм кем биргән әлеге җирләрне йомышлы татарга? Аны белү өчен безгә авылның аксакаллары белән сөйләшергә кирәк булыр. Меңдә 794 елны безнең авылыбызны нигезләүче унтер-офицер императорской армии Сәетов Юзей хезмәт итеп, 15 ел хезмәт итеп иткәч, 2 ел турецкий төрекләр пленында утыргач, качып кайта туры Екатеринаның сарайына, император сарайына. Һәм рәхмәт әйтеп инде шул шундый каһарманлыгына Екатерина по преданию предлагает мларга или акча, или же йир. Сәетов гизе бабабыз сайлы йир бирегез миңа ди. Һәм кайтып, үзенең туганнарын bir versiya boyunca indi İsen Temir degen avul yazılgan eski kitapta. İlyandan İlice şol Voronikust arxivni material boyunca versiya Voronikust Mılıklı rayonundan özünün tuganların, enelerin, iki enesi bula Gemer hem Ahmir alarını 25 yırt urnaştırıp kaldıra 1794 yılında birinci Tatarlarında kelip utira. Шунысы кызык, Юзей Сәетов җирләр алып эшләрне көйләгәч, янәдән хәрби хезмәткә юнәлә. Кабат әйләнеп кайтышка аның җирләрендә яшәүчеләр судан куркып, элекке урыннарына күчеп киткән булалар. Юзей бабай аларны кабат китертеп, йортлар күтәреп, җирләргә межевание үткәреп, чын-чынлап шушында төпләнә. Бу хәл 1808 елда була. Безнең тарих буенча Yirler иң плодородный, иң яхшы yirler районда Чердаклинскарында нивелер буенча иң низкий точка. Ачлыкларда күп аптырамаганнар. Һәм исторически сложилось, что зур ремесла белән заниматься итмәеннәр, только игенчелек, только терлекчелек. Кистектә баса торган бездә специалистлар булмаган. Бай урожайлар елда биген колхоз тарихын алсак, безнең 22 кеше орденоносцы.
Орден Трудового Красного Знамени 5 кеше, заслуженные работники сельского хозяйства 6 кеше, Орден Октябрьской революции, Герой соцтруда бар безнең, председатель колхоза шундый бай ерләр булган. Шунарга күрә тарих буенча шундый сложилось, шундый кәсеп. Бүгенге шушы урында тукталып торыйк. Алгарак китеп шунысын әйтәм, Ульян өлкәсе буйлап сәфәребезне киләсе атналарда да дәвам итәчәкбез. Чөнки 5 көн эчендә без әлеге төбәкне аркылыга буйлыга йөреп, күләмле, кызыклы материал тупладык. Алдагы сәфәрләрдә күрешкәнгә кадәр сау булып торыгыз.